телеканалында Акыл батл тапшыруы башлана. Исәнмесез, егетләр. Исәнмесез. Хәлләр ничек? Әйбәт. Бүген безгә бик кызыксынучан, спортны яратучы һәм бик актив егетләр килде. Әйдәгез, үзләре белән танышыйк. Кәрим, сүз сиңа. Исәнмесез, минем исемем Кәрим Мөхәммәдиев. Миңа 12 яшь. Мин футбол белән шөгыльләнәм. Минем иң ярату предметым физкультура. Шулай, ни өчен физкультура? Чөнки мин э, физкультурадан бишләр алам. Ә башка фәннәрдән бишләр алмыйсыңмы? Дүртләр, бишләр, ә мин физкультурада гел бишләр алам. Ә шулай да киләчәктә кем булырга телисең? Футболист. Димәк, син чын спортчы безнең. Әйе. Яхшы, без синең белән таныштык, ләкин бүген без синең белән спорт белән шөгыльләнмәячәкбез, ә белемеңне тикшерәбез. Сөйләштекме? Курыкмыйсыңмы? Юк. Кәрим белән таныштык, ә менә аның көндәше Самат нинди егет икән? Сүз сиңа. Исәнмесез, минем исемем Самат. Миңа 13 яшь, мин йөзәргә яратам. Минем яраткан фән музыка. Мин аны, мин ул фәнне яратам, чөнки мин җырларга яратам. Мин тиз йөгерәм. Ярый, бүген сине куып тотырга тырыштык һәм тоттык. Без синең бүген белемеңне тикшерәбез. Сөйләштекме? Ярар. Мәктәптә уңышларыгыз ничек? Ничек укыйсыз сез? Нинди билгеләр аласыз? Мин дүртләр, бишләр һәм һәр бер көнне өчне алдым инде. Өчле дә булган. Ну, да. Синең көндәлектә. Нинди фәннән? Э, биология фәннән. Безнең бүген биологиядән сораулар бар бит. Ярар. Килеп каптың, димәк. Егетләр, сез уйнарга әзерме? Әйе. Димәк, уенда хәрәмләшмибез. Матур итеп уйныйбыз. Сөйләштек? Сөйләштек. Башлыйбыз. Акыл базы тапшыруның беренче турын башлыйбыз. Аңлашы уенның кагыйдәләре белән таныштыра. Тыңлыйбыз. Бу турда сезгә барлыгы 3 сорау яңгырый. Җавап вариантлары тәкъдим ителә һәм сез үз җавабыгызны үзегез бәялисез. Нольдән алып унга кадәр. Җавап дөрес булган очракта балл сезнең исәбегезгә була, юк икән инде балл алына. Беренче сорауны тыңлыйбыз. Организмнарның индивидуаль үсешен өйрәнүче фән. Самат, бу сорауга беренче булып син җавап бирәсең. Ничә балл куярга әзер? Мин куям 2 балл. 2 генә балл куясың. Ә Кәрим? 5. Кәрим 5 куям ди. Ә хәзер җавап вариантларын тәкъдим итәм. Эволюция, анатомия, эмбриология, физиология, экология. Самат, син җавап бирергә әзерме? Әйе. Димәк, синеңчә, организмның индивидуаль үсешен өйрәнүче фән ул? Ул эмбриология. Яхшы, җавабыңны кабул иттем. Ә Кәрим ничек уйлый? Эмбри эмбриология. Организмның индивидуаль үсешен өйрәнүче фән. Яхшы, һәм сез чыннан да дөрес сөйлисез, эмбриология чыннан да организмнарның индивидуаль үсешен өйрәнә. Яхшы, дәвам итәбез. Әйдәгез, э, икенче сорауга күчик. Кайсы тарихи корылма дөньяның җиде могҗизасына керә? Исегезгә төшердегез. Җиде могҗизаны. Кәрим, бу сорауга беренче булып син җавап бирәсең. Ничә балл куярга әзерсең? Ике. Ике. Шикләнәсең әллә? Әйе. Ярый, ә Самат? 4. Кабул иттем, ә хәзер җавап вариантларын тәкъдим итәм. Димәк, кайсы тарихи корылма дөньяның җиде могҗизасына керә? Хеопс пирамидасы, Эйфель манарасы, Диснейленд, Биг Бен манарасы, Лувр музее, Кунсткамера. Димәк, җавап вариантлары тәкъдим ителде. Кәримнең җавабын көтәбез. Хеопс пирамидасы. Син Хеопс пирамидасы дөньяның җиде могҗизасы исемлегенә керә дип уйлыйсың. Әйе. Ярый. Ә Самат ничек уйлый? Мин Эйфель манарасы дип уйлыйм. Ярар, җавабыңны кабул иттек. Ә хәзер дөрес җавап вариантын тыңлыйбыз. Эйфель манарасы ул безнең Франциядә, Парижда урнашкан һәм ул кызганычка каршы дөньяның җиде могҗизасына керми. Ә менә Хеопс пирамидасы дөньяның җиде могҗизасына керми. Ярар, кәефләрне төшермибез, киләсе сорауга күчәбез. Сорау болай яңгырый. Риваять буенча кайсы төр кошлар Рим шәһәрен илбасарлардан саклап калган? Самат, бу сорауга син беренче җавап бирәчәксең. Ничә балл куярга әзер? 2 балл куям. Яхшы, кабул иттем. Кәрим ничә балл уйната? Мин 3 балл куям. Җавап вариантлары: сандугач, каз, күгәрчен, бөркет, лачын, тургай. Җавап вариант тәкъдим иттем. Самат, синең синең җавабыңны көтәм. Мин каз дип уйлыйм. Димәк, синеңчә, каз, казлар Рим шәһәрен илбасарлардан саклап калган. Әйе. Син бу риваятьне беләсең. Әйе. Ярар, миңа аннары сөйләрсең әле, яме? Ярар. Ә хәзер әйдәгез Кәримнең җавабын тыңлыйбыз. Синеңчә ничек? Минемчә, каз Римны, Рим шәһәрен саклап калганнар. Һәм бу чыннан да шулай. Казлар Рим шәһәрен илбасарлардан саклап калган кошлар. Шулай иттереп без беренче турны төгәллибез. Кызганычка каршы сезнең балларыгыз әлегә бик түбән. Ләкин алга таба сез үзегезнең балларыгызны арттырырсыз дигән өметтә калам. Икенче турны башлыйбыз, егетләр. Бүген икенче тур безнең әдәбият буенча булыр. Әдәбият белән дуслыгыгыз ничек? Яхшы. Әйбәт. Билгеләр, нинди билгеләр аласыз әдәбият дәресендә? Бишле, дүртле. Бишле, дүртле. Димәк, бу тур сезгә җиңел булачак. Әйе. Башка уеннардан аермалы буларак, бүген икенче тур үзгә булачак. Чөнки кагыйдә бераз үзгәрә. Сезгә әсәрләр биреләчәк һәм әсәрнең геройлары биреләчәк. Алар буталган. Сезгә шушы әсәрдәге геройларны дөрес иттереп туры китерергә кирәк булачак. Аңладыгызмы? Әйе. Аңладык. Һәрбер дөрес туры килү өчен сезгә бер балл язылачак. Сөйләштекме? Сөйләштек. Ә хәзер әйдәгез җавап вариантларын тәкъдим итәм. Димәк, менә укыйсыз. Хәлил, Биби, Әхмәдулла, Закир, Апуш, Зөләйха һәм әсәрләр. Кыйсса Йосыф, исемдә калганнар, Алмачуар, Кәҗүл читек, Галиябану, беренче театр. Әйдәгез, беренче булып Сам, Кәрим җавап бирәчәк. Ничек уйлыйсың? Хәлил. Әйе. Кайсы әсәрдән? Галия Бану. Хәлил Галия Бану әсәреннән дип уйлыйсың. Ярый. Кәрим, синең җавабыңны кабул иттем. Ә Самат ничек уйлый? Биби беренче театр әсәреннән. Кабул иттем. Кәрим, тагын синең чиратың. Син ничек уйлыйсың? Әхмәдулла. Нинди әсәрдән безнең Әхмәдулла образы? Исемдә калганнар. Исемдә калганнар әсәрендә Әхмәдулла дигән кеше юк. Бу синең хатаң. Самат, син ничек уйлыйсың? Әхмәдулла кайсы әсәрдән? Кәҗүл җиттек әсәреннән дип уйлыйм. Синеңчә Әхмәдулла Кәҗүл читек әсәреннән? Әйе. Һәм бу чыннан да шулай, Әхмәдулла Кәҗүл читек әсәрендә төп герой. Синеңчә Закир нинди әсәрдән? Алмачуар әсәреннән. Һәм бу чыннан да шулай, Закир Алмачуар әсәрендәге малай. Самат, синең җавабың? Апуш исемдә калганнар әсәреннән Габдулла Тукай язган. Һәм бу чыннан да шулай. Габдулла Тукайның исемдә калганнар әсәреннән безнең Апуш дигән персонаж бар. Габдулла Тукайны бәләкәй Апуш дип йөрткәннәр. Бу чыннан да шулай. Икенче турга йомгак ясар алдыннан, егетләр, сездән сорыйм әле, бу тур сезгә ошадымы, авыр булдымы? Әйе. Бик авыр булды, димәк, сезгә. Ләкин сез бит бик яхшы башкарып чыктыгыз. Алга таба да сезгә уңышлар телим. Киләсе турга күчәбез. Акыл батыл тапшыруының өченче турын башлыйбыз. Бу турда сезгә артык җавап вариантын сайларга кирәк булачак. Сорау яңгырый, сез балларны әйтәсез һәм э, мин җавап вариантларын тәкъдим итәм. Җавап вариантлары арасыннан дөрес булмаганны артыгын сайлыйсыз. Кагыйдәләрне аңладыгыз? Әйе. Әйе. Игътибар сорауны укыйм. Тәкъдим ителгән шәһәрләрдән кайсысы башкала шәһәр? Самат, син беренче булып җавап бирәсең, ничә балл бирергә әзер? Мин 3 балл бирергә әзер. Ярый, кабул иттем. Кәрим? 6 балл. 6 балл. Яхшы. Ә хәзер җавап вариантларын тәкъдим итәм. Искәртеп узам, сез артык җавап вариантын сайлыйсыз. Димәк, кайсы башкала шәһәр? Париж, Бразилия, Берлин, Нью-Йорк, Афина, Пекин. Самат, ничек уйлыйсың? Мин Нью-Йорк дип уйлыйм. Яхшы. Димәк, синеңчә, Нью-Йорк башкала шәһәр түгел. Әйе. Ярый, кабул иттем җавабыңны. Дөресме, юкмы икәнен бераз соңрак белербез. Ә хәзер Кәримнең җавабын тыңлыйбыз. Кәрим ничек уйлый? Мин Берлин дип уйлыйм. Син кагыйдәләрне исеңә төшердеңме? Әйе. Без артык җавап варианты сайлыйбыз. Бу синең э, соңгы җавабыңмы? Соңгы. Һәм бу сорауга дөрес итеп сама җавап бирде. Чөнки без артык җавап вариантын сайлыйбыз, ә Берлин ул Германиянең башкаласы. Дәвам итәбез. Икенче сорауга күчәбез. Тәкъдим ителгән географик объектлардан кайсысы физик картада сурәтләнә? Сорауны аңладыгыз? Кәрим, син беренче булып җавап бирәчәксең. Ничә балл белән бәялисең? 4. 4 балл уйнатабыз. Ә Самат безгә ничә балл бирә? 5. 5. Хәзер җавап вариантларын тәкъдим итәм. Тәкъдим ителгән географик объектлардан кайсысы физик картада сурәтләнә? Елга, диңгез, табигый зоналар, чүлләр, таулар, тигезлекләр. Минемчә, Бөтенесе физик карталарга сурәтләнгән, ә табигый зоналар сурәтләнмәгән. Яхшы. Синең җавабыңны аңладым. Ә Самат ничек уйлый икән? Таулар дип уйлыйм. Синеңчә таулар физик картада сурәтләнми. Һәм син ялгышасың. Өеңә кайткач физик картаны ачып карарсың, чөнки таулар да Елгалар да, диңгезләр дә, чүлләр дә, тигезлекләр дә барысы да физик картада сурәтләнә, ә менә табигый зоналар физик картада сурәтләнми. Өченче сорауга күчәбез. Тәкъдим ителгән әкиятләрдән кайсысы татар халкыныкы түгел? Самат, бу сорауга беренче булып син җавап бирәсең, ничә балл белән бәялисең? 8 балл белән. Кабул иттем. 9 балл белән. Син 9 балл бирәсең. Яхшы, җавап вариантларын тәкъдим итәм. Шомбай, Салам Тырхан, Камыр батыр, Таң батыр, Теремкәй. Самат, син җавап бирергә әзерме? Әйе. Ничек уйлыйсың? Мин Теремкәй дип уйлыйм. Ни өчен? Чөнки Теремкәй ул татар халык әкияте түгел. Яхшы. Ә, Кәрим ничек уйлый? Теремкәй, чөнки э, Теремкәй русча тәрҗемә Итсәк, теремок дип атала. Һәм теремок дигән рус халык әкияте бар, шулаймы? Әйе. Сез бик дөрес җавап бирдегез. 8 һәм 9 баллары үзегезгә була. Булды. Афәрин. Егетләр, бик яхшы уен булды бу, бик күңелле булды сезнең белән. Дүртенче турга керәбез. Кәрим, хәлләр ничек? Алар. Син дүртенче турга әзерме? Әйе. Курыкмыйсыңмы? Юк. Мин сиңа сораулар бирәм. Син тиз арада җавап бирергә тиешсең. Белмисең икән, белмим дип әйтәсең. Ә, яки алга таба. Яра. Миннән сиңа сораулар, синнән җавап. Киттек. Елгада кинәт кыска вакытлы су күтәрелү ничек атала? Су басу. Дөрес. Утта янмый, суда батмый. Ул нәрсә? Белмим. Татарстанның башкаласы. Казан. Дөрес. Кешенең күрү органын атагыз. Күз. Дөрес. Габдулла Тукайның бер шигырендә Гали нәрсәне печән белән сыйлый? Кәҗә. Дөрес. Бала сүзе күплек санда ничек була? Балалар. Дөрес. 999-дан соң кайсы сан килә? Белмим. Кайсы хайванны кешенең иң тугры дусты дип әйтәләр? Эт. Дөрес. Кайсы чәчәкне чәчәкләр патшабикәсе дип атыйлар? Дөньяда мәйданы буенча иң зур дәүләт? Россия. Дөрес. Самат, синең белән дүртенче турны уйныйбыз. Дулкынланасыңмы? Юк. Син чын егет, димәк. Әйе. Ярый. Ә син бераз безнең калышасың. Куып җитәсең килмиме? Килә. Шулай булгач, әйдә, тизрәк уенны башлыйк. Миннән сиңа сораулар, ун сорау яңгыратам, син җавап бирергә тиешсең. Белмисең икән, алга таба яки белмим дип җавап бирәсең. Сөйләштек? Әйе. Беренче сорау. Пландагы предметларны нинди билгеләр ярдәмендә күрсәтәләр? Шартлы билгеләр дип беләм. Дөрес. Ак ашъяулык таптым, җир өстенә яптым. Табышмакның җавабы? Кар. Дөрес. Мәскәү кайсы ил башкаласы? Россия. Дөрес. Кешене ишетү органын атагыз. Колак. Дөрес. Габдулла Тукай әкиятендә кәҗә белән сарык нәрсәне капчыктан чыгара? Бүре башын. Дөрес. Дәвам итегез. Мин барам, син барасың, ул бара. Дөрес. 554-кә кадәр кайсы сан тора? 553. Дөрес. Өйдәге кимерүчеләрне аулаучы йорт хайваны? Мәче. Дөрес. Кайсы чәчәк таҗлары ярдәмендә багарга яраталар? Бер, ике, Белмим. өч. Ромашка. Кайсы материкта бер генә дәүләт тә юк? Антарктида. Дөрес. Егетләр, уен тәмам. Бер-берегезгә әйтер сүзләрегез бармы? Әйе. Әйдә, Кәрим. Самат, син бик яхшы уйнадың. Син минем дустым һәм мин синең белән бик шат укырга. Рәхмәт. Самат, ә синең әйтер сүзең бар Кәримгә? Әйе. Син дә бик әйбәт уйнадың, Кәрим. Миңа син уйнавың бик ошады. Ярый, егетләр, нәтиҗәләрне сез экраннарда күрәсез. Кызганыч, сезнең балларыгыз бик әз булды. Бераз гына кыюрак булырга кирәк иде. Бәлки, киләсе елларда без сезнең белән тагын очрашырбыз һәм инде сез ул уенда яхшырак, зуррак баллар куерсыз дип өметләнәм. Ә бүгенгә сезнең белән саубуллашам, уңышлар телим. Пока-пока. Миңа беренче тур ошады. Өченчесе авыррак булды. Миңа уен ошады, ләкин икенче тур тур авыррак булды. Без мәктәптә русча укыйбыз, шуңа күрә кайбер сорауларны аңлый алмадык. Бүгенге уеннан соң турнир таблицасы әллә ни үзгәрмәде. Киләсе атнада яңа катнашучыларның нәтиҗәләре үзгәреш кертә алырмы? Монысын инде киләсе чыгарылышларда белербез.